балалар рус теллеләр, безнең күбесе монча яшерен батырын түгел инде. Күбесе хәтта өйләрендә дә кухня теле дип әйтсәк тә барыбер рус телендә сөйләшү дәвам ителә. Ә менә монда инде алар барыбер татарча әйтәчәкләр, уйлаячаклар барыбер үз туган телендә. Шуңа инде әз булса да шушыңа мәхәббәт тәрбияләү халкыбызның мирасын саклауга ярдәм итәр дигән өмет бар. Biz festivalga alып килдек Алтын алма деген әкиятне, Шамил Фархетдиновны. Ул әкиятне biz бик узак эзләдек. Безгә килешкән әкиятләр, потому что бик әзләр, пьесалар балаларга язылмый, чтобы балалар уйнасыннар өчен. Шуңа без укыгач инде безгә килеште, балаларга күрсәттем. Алар да рольләрен выбирайтырга үзләренә килешкәнне алдылар. Костюмнар уйладык, хан булгач инде хан булырга тиеш, кызлар усал булырга тиешләр, но татар хан кызлары булгач шуңа алар матур итеп татарча киенделәр. Хезмәтче инде хезмәтче тозбаш булса да, малаебыз тозбаш түгел, но башында кәләпеше бар. Без безнең инде теләк инде, чтобы авторлар балаларга әкиятләр язсыннар өчен инде пьесалар, скетчлар репертуар булган булса, безгә эшләүе җиңелрәк булыр. Шушы көннәрдә генә безгә Шаллы шәһәреннән тагын бер дистә китаплар кайтты. Моны инде безгә бушлай Рахматуллина Алсу китап бүлеге җитәкчесе җибәрде. Һәм шушы безнең белән бердә бәйләнештә торган мәктәпләрдә үзләреннән өлеш чыгарып, безнең мәктәпләргә китаплар кайтардылар. Хәзерге вакытта инде безнең китаплар белән тулыландырылган дип әйтергә мөмкин. Һәм әлбәттә инде укытучылардан без киләсе елга да зур уңышлар көтәбез. Хөрмәтле укучылар,